Жыр иретте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер жыр иде. Үлемем дә яңгырар жыр булып. Бездә бик шагыйребез, каһарманыбыз Муса Җәлил һәм татар моңын дөньяга танытучы легендар җырчыбыз Илһам Шакиров туган көнендә татар уллары марафонына кушылырга булдык. Бүген республикабыз буенча бихисап чаралар узды. Киләсе ярты сәгатьтә аларга берникадәр нәтиҗә ясарбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Туры эфирда эшлибез, вакыт ягы чамалы, шуңа күрә шәхесләребезгә күчик турыдан-туры. Муса Җәлилдән башласак, Хәлил әфәнде сезнең белән әңгәмәне. Танылган шәхес, биографиясе билгеле, мәктәп бусагасыннан башлап инде барыбыз яттан беләбез, шигырьләрен беләбез. Алайда бүгенге көндә әлеге шәхеснең биографиясыннан бәлкем көтелмәгәнрәк вакыйгалар ачыклангандыр. Әле дә эзләнүләр дәвам итә бит инде. Алай ук киң җәмәгатьчелеккә танылмаган ниндидер өлешләре калгандыр. Шулар белән уртаклашсагыз иде. Рәхмәт. Беренче чират мин Татарстан Яңа гасыр каналына рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы марафонга куәтләп, миллионнаган аудиторияга, татар халкына җиткерүгә бу марафонда. Чыннан да без узган елны менә Гөлзадә Пасафиуллина студиясе белән берлектә шушындай марафонны игълан иткәне, бүгенге көндә аның дәвамы бар. Чыннан да бихисап чаралар уза бүген. Муса Җәлилгә кагылсак, мин беренче чират әйтәсем килә, бүгенге көндә тарихны кирегә сүтүчеләр, икенче төрле язучылар бик күп санлы арта башлады. Шуңа күрә безгә Муса Җәлилнең һәм шул рәттән билгеле инде Илһам Шакировның да менә тәрҗемәе хәлен, биографиясын, аларның тормышы турында язарга кирәк, аларның батырлыгы турында әлбәттә язарга кирәк. Мин беренче чиратта әйтәсем килә, онытылган кайбер кеше онытып барадыр. Җәлилчеләр дип әйтәбез инде без, курмашчылар дип әйтәбез. 11 татар каһарманын фашистлар бит гильотина аша менә башларын чабалар. Һәм аларның бит суд чыгара бит шундый карар, за подрыв военной мощи Третьего рейха дип. Алар бит Идел-Урал легионында шундый зур эш башкаралар. Һәм менә 2006 елда Муса Җәлилнең 100 еллыгын уздырганда мин Институт экономика управления правода эшлидем Казанда. Һәм шушы институтның җитәкчелеге бик зур фәнни конференция уздырды. Анда бик зур шәхесләр килгәннәр. Әйтик, Абдулхан Ахтамҗан, МГИМО профессоры, генерал-полковник безнең Мансур Салахетдинович Хакимов һәм башка белгечләр. Һәм алар шушы Идел-Урал тарихын күтәреп, анда 40 меңләп безнең татар, башкорт, чуаш вәкилләре шушында немецлар рәтендә советлар армиясына каршы чыгыш ясарга булалар, сугышырга тиеш булалар бит инде. Менә шушы 11 татар шушы подполье дип әйтәбез инде урысча, оештырып, шушы 40 мең кешенең бик күп өлешен партизаннарга күчереп, яңадан Кызыл армия сафларына бастырып, немецларга каршы менә алар сугышалар һәм күбесе һәлак булалар. Сез телгә алган татар улларына әйләнеп кайтыйк әле. Татар уллары марафонының асылы нидән гыйбарәт? Нинди марафон, кайчанга кадәр дәвам итәчәк, Гөлзадә апа? Менә ул беренче тапкыр үткән ел башланып китте. Шушы гомергә кадәр күпләребез менә шушы ике биек шәхеснең икесе бер көндә туган икәнен бергә куеп карый белмәгәнбез, уйлый белмәгәнбез. Шуңа күрә мин үзем дә менә үткән ел гына белдем дә, менә Хәлил әфәнде әйтә, әйдә ди, атналык уздырабыз, атналык, шуларның туган көненнән башлыйбыз. Шулай итеп үткән ел ул башланып китте. Шулай үзебезнең көч белән генә барды инде ул. Әлбәттә, мәгариф министрлыгы да, мәдәният министрлыклары да кушылдылар. Бу бушлай үткәрә торган мероприятие, чара. Бушлай. Монда акча да кирәк, мин берни кирәкми. Бөтен кеше үзенең өеннән башлап, балалар бакчасыннан башлап, мәктәпләрдә, институтларда, клубларда, культура йортларында, ушакларында, югары уку йортларында һәм гомумән кайда мөмкин, кайда ике кеше җыела, шунда менә шушы 15 февраль
ул инде безнең хәтер көне, аларның менә шушы ике биек шәхесне искә алу көне. Атналык итеп инде без аны ачтык, быел да кичә ачып җибәрдек, атналык дип. Быел конгресс кушылды бу чарага, безнең конгресска рәхмәт, алар бөтен дөньяга тараттылар. Нәрсә эшләргә кирәк соң? Эшләргә шушы ике шәхеснең иҗаты, биографиясе, ничек кайда туганнар, истәлекләр белән уртаклашу, биографияларын сөйләү, балаларга, киләчәк буынга. Без беләбез, безнең буын белә, ә бит алдагы буын белми, хәтта яшьләр дә белми. Шуңа күрә моны инде социаль челтәрләргә урнаштырырга кирәк. Моны социаль челтәрләрдә, татар уллары дигән кештек белән без ачып җибәрдек. Менә шунда видеога төшереп, үзләренең хәзер бит җиңел видеога, телефонга гына төшердең, шуннан җибәрәсең. Нинди чаралар булды? Менә шуларның бөтенесен кем нәрсә эшләде? Үткән ел менә бик күп килде. Анда ничә мең кеше катнашканын әйтә алмыйбыз без аның. Әмма менә шулай бик күп видеолар җибәрделәр. Ерак көнчыгыштан башлап, Идел, Урал регионнары, аннан соң теге Кавказ республикаларыннан да, хәтта Кырым татарлары катнашты. Кырым татарлары Муса Җәлилнең шигырен сөйләп, Илһам Шакировның җырларын җырлап, Америкадан да менә 3нче буын космонавт Рыжиков. Өченче буын кыз бала, инде ул бик татарча да бик яхшы белмәсә дә, барыбер Илһам Шакировның җырын җырлап безгә WhatsApp аркылы җибәрде. Башка эшкәлекләренә кайтырбыз әле, гафу ит, Луиза. Монда дөрестән дә бер көн белән генә уздырып җибәрә торган әйбер түгел. Муса Җәлил иҗтимагый, сәяси, әдәби яктан өлге булырлык шәхесебез булса, Илһам Шакиров инде гомумән мәдәният ягыннан җырның өлкәсе дип кенә чиклисе килми, мәдәни мирасыбызга зур өлеш керткән шәхес, һәм монда инде менә узган ел 1 айдан артык барды дип әйттегез марафонна. Быел менә ул тәрҗемәи хәлләре, иҗатлары аннан да озаграк көннәргә, айларга китер дип өметләнәбез. Акча кирәкми дип әйттегез марафонга? Акча дигәч иң беренче чиратта Татар конгрессы искә төшә мине. Моның ише чаралар уздырган вакытта, Зөфәр, ничегрәк популярлаштыру, уздыру дигән вакытта ниндирәк чаралар гамәлгә куелды бүгенге көндә? Татар халкыбызның бөек шагыйре, бөек шәхесебезнең сүзләре белән башлап китәсем килә. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Шуннан да 15 февраль инде ул һәрбер татар халкы өчен, һәрбер милләттәшләребез өчен бик шундый вакыйгалы бәйрәм көне. Чөнки инде безнең бөек шәхесебез, бөек язучыбыз, Ленин ордена лаек булган бердән-бер язучыбыз, Советлар Союзы герое Муса Җәлил һәм бөтен дөньяга татар моңын, татар киен таныткан, гашык иткән бөек бердән-бер шәхесебез Илһам абый Шакиров туган көннәре. Һәм шул уңайдан инде безнең февраль ае тулаем бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан безнең җирле оешмалар җитәкчеләре аша төрле төбәкләрдә төрле акциялар уздырыла, төрле чаралар уздырыла. Иң кызыган гына безгә хәзер әйтеп узыгыз. Менә монда сез иң катнашырга тиеш дигән менә берәр чара. Менә карагыз, безнең чаралар алар Татарстан күләмендә генә түгел, алар Россия, бөтен дөнья, Россия күләмендә дә, бөтен дөнья күләмендә дә, анда инде безнең спорт дия, безнең мәдәният дия, безнең дин дия, безнең төрле юнәлешләр аша алар барып тора. Ләкин менә шундый төп нигез буларак инде, безнең бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан ике зур проектыбыз эшләп киленә. Берсе инде аның Муса Җәлилгә багышланган Җәлил укулары бәйгесе. Ул инде безнең Аллага шөкер шулай матур итеп 5нче ел үткәрелеп килә. Анда безнең инде менә тулаем 20нче елны алсак 40 меңнән заявка бирелде. Ул инде безнең дөньяның төрле илләреннән. Менә нинди телләрдә яңгырый Муса Җәлил менә бу Җәлил укуларында? Безнең белән хәтта чечен телендә дә яңгырады Муса Җәлил. Безнең аерым номинация бар. Шул номинация кысаларында барлыгы 23 телдә Муса Җәлилнең шигырьләре яңгырады. Монда инде менә беренче тапкыр чечен, серб һәм япон телләрендә яңгырады. Һәм инде
шит илләргә килгәндә, Кыргызстан, Казахстан, Беларусь, Азербайҗан кебек Япон илләрдә теленә кем катнашты. тәрҗемә итте? Ул әле генә булган тәрҗемәләрме? Япон телендәге вариантлары. Ул менә беренче тапкыр тәрҗемә ителеп, безгә шундый бирелгән, бик шулай сыкланып, менә шундый менә горурлык, әгәр дә инде менә безнең бөек шәхесебезнең, бөек батыр улыбызның төрле төбәкләрдә, төрле шит илләрдә төрле телдә яңгырый икән, димәк инде безнең эшебезнең сыйфаты да, нәтиҗәсе дә бар. Һәм инде икенче проектыбыз, ул безнең Илһам чишмәсе. Ул проектыбыз инде безнең 3нче ел үткәрелеп килә, һәм инде монда елдан-ел шулай ук заявкалар да күбәеп бара, һәм 2 ел рәттән ул безнең Татарстан күләмендә булса, быел инде менә Россия күләмендә чыктык, һәм Аллага шөкер, исән-сау гына шулай оештырып Монда барабыз. килүче кунакларыбызның күне бүген беләсезме, шундый бай иде программаларга. Сезгә бик зур рәхмәт беренчедән. Инде булды, бетте, чаралар бетте дип өйгә кайтыр урынга сез бүген тапшыруга килдегез һәм үзегезнең ниндидер хис-кичерешләрегез белән бүлешергә әзер. Сезнең белән без инде рекламадан соң кабат очрашырбыз. İnşallah. Таян нуктасы студиясендә туры эфирда Илһам Шакиров һәм Муса Җәлилнең туган көннәре уңаеннан уздырылган Татар уллары дигән марафон турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Һәм гомумән инде бу вакыйгага бәйле чараларны яктыртуыбызны дип әйтик. Бүгенге марафонны Флора ханым сез башлап җибәрдегез дип әйттеләр безгә, җиткерделәр. Ничегрәк башланды һәм гомумән сезнең менә шушы мирасны саклауга керткән өлешегез дә бар бит әле. Аның турында да әйтеп узсагыз иде. Мин беләсезме нәрсә дип әйтмәкче булам. Бу ике шәхес, алар бит татарның илчеләре. Менә алар инде бакыйлыкка күчкән, әмма дә ләкин илчелекләрен дәвам итәләр. Без татар турында сөйлибез икән, аларның исемнәрен атыйбыз икән, без үзебезгә горурлык алабыз. Үзебезне үстерә алабыз. Шуңа күрә менә 2019 елдан бирле Казан кооператив институтында татар мәдәнияте үзәге ачылганнан бирле 15 февраль ул безнең өчен изге көн дип санала, искә алу көне дип санала. Без иртәдән үк, бүген дә иртәдән үк Илһам Шакировның җырларын яңгыратабыз. Анда төрле милләт вәкилләре укый бездә. Яңгыратабыз. Инде безнең укучыларыбыз, студентларыбыз, әйтик, Муса Җәлил шигырьләрен ятладылар бүген. Менә безнең бүген Гөлзада ханым да килгән иде. Ул шундый матур сүзләрен шул яшь буынга җиткерде. Аннан соң тагын быел үзгәрәк булсын дип, мин Чулпан ханымның кызына менә без Мәскәүдәге Муса Җәлил мәктәбе белән дус аралашабыз. Роза ханымга шалтыраттым да, мәйтәм, кызымнан сорагыз әле. Бездә бит ашты усталары да әзерләнә. Аларның шушы ике шәхеснең яратып ашый торган ризыклары нинди икән дип. Менә Муса Җәлилнең кызы язып җибәрде. Минем әтием әниемә хат язганда «Үч пишмакны, синең пәрәмәчләреңне сагынам» дип язып җибәргән. Һәм итле, инде тукмачлы аш яраткан. Шулай Илһам Шакировның фондына шалтыратып белештем. Илһам Шакировның яраткан ризыгы ул кабактан бәлеш икән. Анда дөгедә булырга тиеш, йөзендә булырга тиеш, һәм тукмачлы аш. Ул гастрольгә барганда миңа тукмачлы аш пешерегез дип әйтә торган булган. Бу ризыкларны әзерләдек. Әлбәттә, без тукмачлы аш әзерләмәдек. Без бәлеш пешердек, Илһам Шакировның яраткан ризыгын. Шулай ук өч пишмак пешердек, Муса Җәлилнең яраткан ризыгын. Өч пишмакны менә шын татарча итеп пешерттердек. Беләсезме, безнең осталарыбыз пешерде. Ул ничегрәк була ул шын татарча өч пишмак? Беләсезме, хәзер өч пишмакны бүтәнчәрәк итеп пешерәләр дип әйтим. Ул шулпалы булырга тиеш аның эше. Биш коярыз әле бу кешегә. Менә Гөлзада ханым да авыз итте. Шуганым юк иде. Менә Сезгә дә өлеш чыгармадыгызмы? Үзең пешер, абау Балаларны, ул bütün балаларны сыйладылар. Сыйладык, балаларны сыйладык. Менә ул сабыйлар, ул мәктәп студентлар булсынмы? Алар бит ул көнне гомерләрендә дә онытмаячаклар. Шулай. Менә без Илһам Шакировның ризыгын
башладык. Мен хәзер дулкынлана башлыйм. Мен былай да карап кына торам, бу костюмым тимәләнме инде. Сезнең бу сүзләрдән соң мен бит кайтып хәзер үч пешмәк ашарга да булдырам. Аннан соң тагын нәрсә дип әйтмәкче булам. Менә без узган ел без Батырлар аллеясы дигән аллея ачтык. Анда Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләренең портретлары да бар, генераллар да бар, татар генераллары да, Советлар Союзы геройлары да. Нәрсә дип әйтмәкче булам? Менә шул шәхесләрнең исемнәре, шәхесләрнең иҗатлары аша без яшь буынны тәрбияләргә тиеш бүгенге көндә. Алар белергә тиешләр ул шәхесләрне. Алар онытмаска тиеш. Менә безнең буын аны киләчәккә тапшырып калдырырга тиеш. Әлбәттә килешәбез, ләкин менә без бик матур сөйлибез, Рөстәм Нургалиевич әйтмешли, ләкин бит аның эшнең рәте дә булырга кирәк. Әлбәттә бик зур шәхесләр, аларны хәтерләү, алар турында сөйләп тору ул кирәк әйбер. Ләкин Салават Зәкиевичтән бер әйткән сүзе бар, Илһам Шакиров кебек шәхесләр 100 елга бер туа дип әйтә. Менә Муса Җәлилне алабыз икән, аның тууына бүгенге көндә 117 ел булды бит инде, Менә Илһам Шакиров дәрәҗәсендә башкара алырлык, Муса Җәлил кебек үрнәк була алырлык яшьләребез күренәме икән безнең менә югары уку йортлар турында сөйләшкән вакытта, шуны да бераз истә тотсак иде. Әйтеп буламы, яшьләребез арасыннан шундый кешеләр чыгачак дип. Буласының бит инде нәрсәсеннән билгеле икәнен беләсез, татар халык мәхәлле бар шундый. Бармы андый өметле кешеләр? Хәерле кич, хөрмәтле тапшыруда катнашучылар. Бүген чынлап та ике татарның бөек улы татарны дөньяга таныткан, җыр аша, моң аша, шигырь аша дөньяга таныткан шәхесләрнең туган көне. Бүген безнең Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты татар филологиясе, татар тел әдәбияты булачак укытучылары бүгенге көнен нәкъ менә безнең төп бинаның бакчасында урнашкан Муса Җәлилнең бөстенә, һәйкәленә чәчәк куюдан башлады бүгенге безнең эш көнебез. Шул исәптән безнең институтыбызның җитәкчелеге дә һәм Федераль университетның җитәкчелеге дә нәкъ шушы бакчага чыгып, Муса Җәлилнең һәйкәле алдында баш иеп, чәчәк салдык, шушылай искә алдык һәм бу безнең традиция. Урамда һава шартлары нинди булуга карамастан, бу көн безнең нәкъ шушылай башлана инде байтак еллардан бирле. Һәм әлбәттә, әйе. Муса Җәлилнең иҗаты бүген гомумән ни хәлдә, ул өйрәнеләме? Менә нәкъ шушыны әйтәсем килә, без университет югары белем бирү уку йорты буларак, әлбәттә, фәнни чара турында әйтәсем килә. Безнең университетта Муса Җәлилнең музей квартирасы белән бергә, милли музей белән бергә 2 елга бер тапкыр бөтен Рәсәй фәнни конференция үткәрелә. Һәм әлбәттә Муса Җәлил иҗатын, аның хезмәттәшләренең, аның җан дусларының бергә һәлак булганнарның иҗаты да инде академик фәнни юнәлештә өйрәнелә. Һәм менә бу уку елында, октябрь аенда бу конференция булып узды. Менә шушындый программа белән, ягъни анда Россиянең төрле төбәкләреннән галимнәр катнашты. Әлеге яңа ачышлар да бар. Һәм әлбәттә без студентларыбызны да беренче фәнни адымнары буларак бу конференциядә катнаштыра киләбез. Яңа ачышлар дигәндә без нәрсә әйтәбез? Тәрҗемә хәлендәге берәр төрле фактлар турында әйтәбезме? Яңа ачыш нәрсә бу очракта? Тәрҗемә турында да әйтергә мөмкин, чөнки мисал өчен 22 елда Муса Җәлилнең Моабит дәфтәрләрендә тупланган бүтән әсәрләре тулысы белән төрек теленә тәрҗемә ителде. Һәм менә бу конференциядә беренче тапкыр мин нәкъ шушы тәрҗемә турындагы мәкаләм белән чыгыш ясадым мисал өчен. Альберт менә дәвамчылар турында әйтеп узды, менә яшь артистлар арасында, яшь җырчылар арасында Илһам Шакиров репертуарына курыкмыйча тотынган, аның җырларын башкарга җөрьәт иткән яшьләр бармы бүгенге көндә? Я булмаса, мин Илһам Шакиров кебек барыбер башкара алмыйм, мин аңа тотынмыйм диючеләр күбрәкме? Беләсезме, менә хәзер шундый бер яңа бер агым барлыкка килде. Яңа баштан Муса Җәлилнең сүзләренә аның яңа җырлар язу китте. Аның бит бик күп түгел иде җырлары. Ул дулкын инде, ни җырлары монда тагын бар инде. Бер унлап бәлки. Хәзер менә яңадан, мәсәлән, Сәйдә Мөхәммәтҗанова кичә генә миңа җибәрде. Шун юллар дигән аның шигыры бар. Искиткеч, мине өемә алып кайт, юллар мине өемә алып кайт ди. Һәм
шул җырга шундый матур итеп аранжировкалар ясап, заманча иттереп, моңлы иттереп, искиткеч шулай иттереп. Мин клипы да бар име? Әле мин клипын күрмәдем. Менә шундый. Һәм инде менә үткән кичә безнең ачу тантанасы булды бит. Шунда конгресс рәисе Данис Фәнисович та булды. Һәм шунда Рөстәм Сәрваров безнең, беләсез, Аксу студиясы, ул шундый тәкъдим кертте. Әйдәгез ди, менә без Муса Җәлилнең җырларына игълан итик конкурс сүзләренә. Муса Җәлил сүзләренә җырлар язсыннар һәм шуны башкарып, шуны җибәрсеннәр. Bu шын конкурс. Инде менә шушы безнең шушы атналык кысаларында, менә шушы хәтер кысаларында безнең конкурста инде туды дип әйтсәк тә була. Без аның инде менә бу атналык узгач, Алла бирсә, иншалла, конгресста аның положениесын ясап игълан итәчәкбез, иншалла. Менә шуңа күрә җегетләр арасында бар. Конкурсларда бик күп, беләсезме? Менә тагын бер шундый бик мөһим мәсьәлә, ул фильм. Ялгышмасак, 1968 елда Мәскәү иҗатчылары белән Моабит дәфтәре дигән фильм чыкты. Бердән-бер нәфис фильм. Ни өчен без бер фильмда тукталдык? Телеспектакль бар инде. Күпмедер күренгән, хәзерге көндә ул да күренмәле. Кирәкми дигән сүз бит инде төшермәгәч. Шуңа күрә без әйтәбез дә, тарихны кирегә үтмәкче булалар. Бу батырлар исемен, каһарманнар исемен югалтырга теләүчеләр бар. Бүгенге көндә провокацион мәкаләләр чыга. 2014 елда Бизнес онлайнда әйтеп киттем инде мин, гомумән Муса Җәлилне сатлык җан дип язып чыктылар. Шуңа күрә bütün чараларны кулланырга кирәк. Мәктәптәме ул, уку йортларында, балалар бакчасындамы, или безнең ул масса күләм чаралардамы, шул рәттән әлбәттә нәфис кино булырга тиеш, фильмнар булырга тиеш. Яңача без карарга тиеш. Муса Җәлил тормышына Илһам Шакировның, мин гомумән Илһам Шакиров вафат булгач национальный траур булыр дип уйлаган идем. Кызганычка каршы ул булмады. Һәм бүгенге көндә дә Илһам Шакировның шәхесенә игътибар җитеп бетмәү турында, хәтта җырчылар арасыннан да әйтүчеләр бар. Әлеге дә баягы Салават Зәки бер әйтеп китәсем килә. Мин аны Абдулхан Әхмәтҗан белән нине генерал полковник Мансур Хакимовны әйттем, атап киттем. Менә 2009 елда һәм 2014 елда алар Белоруссиягә барып, Витебский өлкәсенә барып, анда хәтер ташлары, памятниклар ачып, Идел Урал легионерларына ачып, шушындай мәңгеләштереп кайттылар. Әйтелмәгән сүзләр бик күп калды. Әле тагын очрашырбыз, Алла бирсә. Вакытыбыз тәмам кызганыч. Монда инде татар уллары дигән марафоннан файдаланып, Гайнан Кормаш турында да берничә сүз әйтергә була. Аларның бит әле каһарманлыклары гына түгел. Алар шуңа күрә генә сугыш каһарманнары булганга күрә генә түгел. Аларның бит аңарчы булган тормышы да үрнәк тормыш. Гайнан Кормашевның без алабыз икән биографиясын мәгърифәтчеләр нәселеннән, бай нәселдән һәм үз хезмәте белән байыган нәселдән бу шәхесләребезнең ул чорыннан да әле бик күп үрнәк алырга мөмкин. Бүгенге тапшыруыбыз да татарның мәшһүр улларына дога булып ирешсен иде дигән теләктә саублашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуннан тмагыз. Рәхмәтне шулай киздегез.